Чыккан постановление буенча Алтын Урда турында бөтенләй сөйләшергә дә ярамаган вакытлар була. Бу вакытка бит инде достан җыелган була. Ул нинди юллар аша узып, нинди кыяфәттә килеп җитте бүгенге көнгә? Бүгенге көнгә без әйтсәк, без билгеле без менә 28нче елдан аның тарихын алып барырга тиешбез. Чөнки 28нче елда Накый Сәмбәт Башкортстанда 3 вариантын табып, җыелма ясап, Башкорт вариантын Идукай Хамурадовна институтларына фәнни мәкалә белән тапшырган. Моның документы исән. Шуннан Исәнбәт инде үзегез беләсез Казанга килгән җидегән эше белән, шуның өчен ул әтнәләргә китергә мәҗбүр була. Һәм безнең илне менә бүген менә без дастан безгә ни өчен кирәк? Чөнки безнең заманасы килеп җитте, безгә кирәк үзебезнең эстетик кыйммәтләрне күтәреп, балаларны тәрбияләргә. Һәм ул чорда да СССРга ул кирәк булган. Чөнки ул чорда без шулай ук республикаларны, шул яктагы бүгенге республикаларны үзебезгә китереп, без мисал күрсәтергә тиешбез. СССР кысаларында кергән республикалар нинди байлык белән мәдәнияткә керделәр. Шуның өчен эпосларның юбилейларын уздыра башладылар һәм Идегей комиссиясе төзелеп Мәскәүдә, аңа баттау барып, безнең Сиддик бабай варианты иң уңышлы, калган халыкларда ул дастан түгел, әкият формада, миф формасында исән калган дип, Исәнбәтнең архивында шундый хат сакланган. Һәм шул хатта Баттау әйтә Исәнбәткә срочно Себергә барып материал җый, безнең вариантны ныгытып, җыелма ясап, безгә бөтен төрек халыкларына татар халкыннан бүләк ясыйбыз. Трагедия яза, җыелма текстны әзерләп, журналда чыгара. Шуннан безнең ИАЛИ институты әйтә, бу дастан түгел, бу шигъри әсәр дип ученый совет аркылы вердикт чыгара. ИАЛИ белән бергәләп яңа җыелма текст туа, инде ИАЛИның 6 текстын кушып. Исәнбәт 2 әйберне әзерли. Фәнни мәкалә була. Трагедия һәм бу җыелма текст. Фаҗигасы бу процессның нәрсәдә? Чөнки бит инде менә текст әзерләнгән, институт җибәрә Мәскәүгә, Муса Җәлил каршылый бу текстны, Липкинны чакыралар армиядан тәрҗемә итәргә, һәм менә бу бер факт югалып калды татар тарихында. Липкин тәрҗемә итеп бетерә әсәрне һәм Мәскәүгә тапшыра. Менә шуннан постановление туа, чөнки текст бар татарлар әзерләгән. А татарлар инде игрушка для битья бөтен төрки халыкларны өйрәтү өчен бер тарих кирәк. Ләкин Накый Сәмбәт баш тартмады текстынан. Ул 4нче вариантын әзерләп, аның архивында сакланган, Идегей үлеме белән әсәр бетми, Алтын Урда халыкларының язмышы турында уйлана ул менә бу дастанда. Һәм ул менә бу хыялын барыбер яши ул бу хыял белән. 88нче елга кадәрле безнең институт искә алмый, ярмый, менә бу КГБдан килгән, НКВдан килгән комиссияга әйтә, безнең институт Идегәйне җыймады, аны Исәнбәт җыйды, менә җавабы шуннан.